Факел Сафин. Бишка. Бишка. Бу сүз мине бала чактан бирле затып бара. Әлеге бик тә сәерсендергән сүзне беренче мәртәбә күрше Шәрифә ападан ишеттем. Шәрифә апа терәлеп торган күршебез. Үзе әйткәнчә, яше 30-га җитеп килүче мөлаим йөзле, тәмле сүзле, чибәр апа иде. Кай чакларда эштән бушаган вакытларда дип тә әйтә алмыйм, чөнки Шәрифә апаның буш вакыты булды микән? Гел хәрәкәттә, нәрсәдер белән мәшгуль иде ул. Үзе апа тавык фермасында эшли, тырышып эшләгәнен дә өйдәгеләрнең сүзләреннән белеп торам. Әле үткән кыш Мәскәүнең үзенә чакырып, медаль тагып кайтардылар. Тик ни сәбәптер, шушы чибәр апабыз кияүгә чыкмыйча әнисе Сәхип Җамалтай белән көн күреп яталар. Юк, аларны ятим җилпе дип булмый. Кайчандыр гаиләләре гөрләп торган, аннан ләгънәт сугыш гаиләне тәмам туздырып ташлаган. Әтисе, ике абыйсы сугышта һәлак булганнар. Сәхип Җамал түти дә, Шәрифә апа да колхоз эшеннән кайтып кермиләр. Тормышлары ул чор өчен ярыйсы гына җитешле иде дисәң дә була. Тик кияүгә чыгу мәсьәләсе генә. Аның тагын бер хикмәте бар. Кияү килгәч, матур кашовкалы пар атны бер тоткарлыксыз кереп китсен өченгә. Нигәдер Шәрифә апа кыш көне кияүгә чыгарга тиеш дип уйлый идем. Җәй көне уттай эш өстендә кем кияүгә чыксын инде? Олы капканы җәһәт кенә мин ачарга тиеш идем. Шәрифә апа күптән әйтеп куйган иде. Көн саен диярлек турларыннан бер әйләнеп үтәм. Туй турында ләм-мим. Үзен күргән саен мин, Шәрифә апа, кайчан кияүгә чыгасың дип сорамыйча калмыйм. Шәрифә апа соңгы вакытларда бер сүзләрне кабатлый. Кызыл кар яугач үскәнем, паратлар килеп тә җитәләр, мине кашовкага салып та алып китәләр, дип кычкырып көлеп ала. Мондый көлү генә түгел инде бу. Ниндидер чарасызлыктан көлү дип әйтимме соң? Мин җавапсыз калмыйм. Булай йөрсәң, үзең кияү юк дип зарланып йөрүдән бушамыйсың, үзең күпме егетне кире бурып җибәрдең. Минем зурларча фикер йөртүемә Шәрифә апа шаккатып карап тора. Каян беләсең аны? Дип нык кына сорап куя. Сәхип Җамалтай белән әнкәй сөйләшеп тордылар бер көнне. Ишеттем. Барысын да беләм мин дип мактанып та алам. Беләсең, әбиеңнең келәсен. Мине чәйнәп утырмасалар. Шәрифә апаның ачуын китергәнемне чамалап, телне тешлим андый чакта. Шәрифә апа тиз үпкәләүчән ул. Капкаларын югыйсә 100 мәртәбә ачып, ябып карадым. Мин әзер, апа әзер түгел. Безгә кергән саен сүз шушы катлаулы мәсьәлә тирәсендә бөтерелеп ала. Шәрифә апа диварга әленгән көзге каршысына килеп, күзләрен уйнаткалап ала да, кисәк кенә сорап куя. Мин чибәрме? Фәридун. Мин беренче күргән сыман Шәрифә апага карап алам да, ике дә уйлап тормастан, чибәр, Шәрифә апа, син бик чибәр дигән булам. Кайчан кияүгә чыгасың инде? Шәрифә апа хәсрәтле көлемсерәп көзге каршыннан китеп бара. Минем тел төбемне аңлый инде, олы капка кайчан ачылачак. Соравымның төбендә шул ята. Бу юлы кызыл кар яугач димәде. Димәк, хәл бөтенләй үк өметсез түгелдер. Шушы гөнаһсыз сүзләргә күңеле булып, Шәрифә апа кесәсеннән ирис конфеты чыгарып мине мучка сала. Рәхмәт үскәнем. Әле дә син бар күңелне күтәрергә дип аркадан сөеп куя. Бер дә кешедән ким-хур түгел дә, карт кыз булып утырып калам буга инде. 30-га табан барганда, аннан 40 тулыр. Яшең җитсә 40-ка. Шәрифә апаның күзендә моңлы әрнү пәйда була. Кая әле сиңа 30 тулу, дип сүзгә әнкәй кушыла.
Әйдә, шәй эчәргә утыр, көзге алдында серәйеп торма. 27 яшь кенә сиңа. Насыйбың чыкмый калмас, Аллаһ боерса. Насыйбы булыр иде дә. Авыл тулы япь-яшь тол хатыннар. Минем ише насыйбын көтеп ятучы кыз-кыркын. Сугыш каһәр суҡҡыры ир-атны чүпләп бетерде шул. Иң беренсе сугыш утына шул сугышны башлаган кешене илтеп тыгар идем мин. Күпме хәсрәт, күпме ҡайғы ил өҫтөндә. Әнә, ҡадим Ғәлиәсе, булай утырып ҡалғансы дип бер ҡыз табып ҡуйҙы. Шәйхетдиннән диләр. Сәрбиназ да ауырлы икән дигән сүз сыҡты. Аптырағаннан инде, ялғыз ҡалғансы ди торғаннарҙыр. Әллә мин әйтәм. Әнкәй күрше апаның сүзен ҡырт бүлдерә андый саҡта. Кит, жүләр сүз сөйләмә, ауызыңнан жил алсын. Әйтәм бит, насыйбың шығар, сабыр ит. Үзең дә инде, өй тауығы сыман эштән ҡайтыуға кереп бикләнәсең. Клубҡа сығып, йәшләр арасында йөрсәң. Шәрифә апа әнкәйне бүлдереп ҡуя. Бу йәштәме, нинди клуб ди безгә? Хәзер 15-16 йәшлек ҡызлар егетләренең башын әйләндерәләр. Минем ишеләргә ҡараусы да юҡ. Әйтәм бит, утырып ҡалыулар язған буғай безләргә. Шәрифә апа сөйләнә-сөйләнә өҫтәл артына килеп чүмәшә. Мин уйынға мауығып, әнкәй белән икесенең тағын ниләр гәпләшкәнен ишетмим инде. Шулай да Шәрифә апаны шибәр, юмарт күрше апасын чын-чынлап ҡыҙғана иде минем сабый аҡылым. Аннан донъялар көтмәгәнсә үҙгәрҙе дә ҡуйҙы. Миңә 5-6 йәшләр тирәсе булғандыр ул саҡта. Димәк ки, бу 1959 йылның яз айларына туры киләдер. Ауылға нефтселәр килде. Безнең йорт ауыл ситендәрәк әллә ни озон да булмаған тар гына булып сузылған урамның урта өлөшөндә иде. Безнең урамны элек тә, хәзер дә Сапыйлар урамы дип йөртәләр. Шиттә йәшәүче туғаннардан килгән хатларның конверт тышларына революция урамы дип ҡуйыла торған иде былай. Сапый Сафиулла мин күреп өлгөрә алмаған Сафиулла бабай. Ҡайшандыр туп-туры сузылған урамның Пешмән йылғасы яғына йорт салып кергән. Тора-бара ғаиләдә үскән 2 егет тә башлы күҙле булып, ҡара-ҡаршы йорт салып сыҡҡаннар. Урамға Сапый атамасы шәпелеп ҡалған. Менә шушы тыныш ҡына ғүмер кисереп ятҡан урамыбыҙ яз ахырларында ғүмер баҡый килгән тыныслығынан мәхрүм ҡалды. Бу үҙгәрешнең ҡайшан булғанын төгәл беләм. Чөнки яҙғы ташыуның соңғы талпынышы Имәнлек урманынан төшөп безнең урам аша үтә иде. Миңа бу ташу суы диңгеҙгә тиң дәрья сыман тойола. Ташу суы урамыбыҙ буйлап көн-көн ярымшау килеп, дулап, аҡтарылып аға иде андый саҡта. Ташу басылғас, урам йәнә тын ҡала. Оҙаҡ та үтмәй ҡаҙ бәпкәләре сыға башлай. Көннәрҙең берсендә ата ҡаҙны бейетә-бейетә, әнкәй ҡаҙ оясына тулып бипелдәгән бәпкәләрне күтәреп, урамның юғары башындағы яланға алып китә. Миңа үткән йылда эш табылды. Яландағы әбиләр белән бергәләп, мин дә үзебезнең бәпкәләрне саҡлап мәш килгән булдым. Менә шушы тын тормош, ҡабат ташу төшкәннән дә битәр, төбө тамыры белән аҡтарылды. Өйләрне тетрәтеп, урамыбыҙҙан ғәләмәт оло машиналар, тимер тауы ҡәҙәрле тракторлар үтә башлады. Андый саҡта безнең жинаҡ ҡына өйөбөҙ дер селкенә, урыннан ҡубарылып, теге атаҡас сыман бейеп китәр сыман тойола иде. Ҡая урамға сығыу, бу хикмәттән ҡасып өйҙә генә ятыш. Өйҙәгеләр сөйләшкәндән ҡолаҡҡа керә. Әткәй белән әнкәй, шөгөр, писмән, бөгөлмә, әлмән дигән минем ҡолаҡҡа ят тойолған ниндидер шәһәрме, ауылмы исемдәрен атайҙар.
Нефть эзлиләр икән безнең баз астыннан. Әткәй шулай ди. Болар җирне бораулап, шул нефтьне чыгарырга йөрүчеләр ди. Прямо безнең баз астында нефть диңгезе бар икән. Чапырыш күрше Мәхтүрә апа кергән иде, имәнлек ягыннан авыл астыннан ташу суыннан да шәбрәк җир асты елгасы ага икән. Нефтьчеләр бораулап караганнар, юанлыгы мич морҗасы кадәрле борауларын тимер чыбык урынына бөгеп кенә куйган ди. Тагын 100 елдан бу тирәләрне су басып, авыл бөтенләй юкка да чыгарга мөмкин икән әле. Кечкенә булсам да кызыксыну бар миндә. Һәр нәрсәнең төбенә төшәргә тырышам. Бу сөйләшүләр бер дә җанга ятышлы түгел. Күңелгә шом салалар. Абыйлар укудан кайталар да йорт каралты тирәсендә эшләрне карагач, урам башындагы яланга шылалар. Нефтьчеләр тирәсендә уралалар. Тегеләре буларны куып та карыйлар икән, авыл малайларыннан алай гына котылырсың ди менә. Абыйлар шул тирәдә тиккә йөрмиләр. Нәзек кенә тышы төрле төстәге бакыр чыбык кисәкләре алып кайталар өйгә. Сәйлән дип сөйләшәләр үзләренчә. Ал, яшел, сары, зәңгәр төслеләр. Күз явын алырлык инде менә. Ничек кызыкмассың ди. Абыйлар шушы чыбык кисәкләреннән матур итеп йөзек үрергә өйрәнеп җибәрделәр. Дөресрәге, бер Гришко атлы бригадирлары бар икән. Шәрифә апаларга фатирга кергән. Шул йөзек үрү серләренә өйрәткән малай шалайны. Йөзек кенәме, күз явын алырлык беләзекләр, хәтта колакка тага торган гаҗәп матур алкалар үрергә өйрәнделәр. Ул чакта авылдагы кызларның күбесе хәтта җитеп килгәннәре дә шундый йөзек алкалар, беләзекләр киеп клубка чыгалар иде. Без дә төшеп калганнардан түгел. Кайчакта абыйларга ияреп, клубка килеп кергән чаклар булды. Кыз-кыркынның ничегрәк киенгәнен, бизәнгәнен күреп өлгергән җегетләр без. Белүемчә, нефтьчеләр безнең урам башындагы яланга килеп, хуҗалыкларын корып җибәргәннәр. Бер көнне Шәрифә апа кереп, гаҗәп кызыклы хәл сөйләде. Шул яланның уртасына 5 коралар икән. Гришка әйткән, аның башына менеп карасаң, пучы күренәчәк икән. Пучының безнең район үзәге икәнен дә беләм мин. Нефть дигәнендә, дивардагы кара эшләпәле радио көн таң атса, шул хакта сөйли. Әле җырлап та җибәрәләр. Хайли, баулылар, һәр эштә мактаулылар. Баулы дигән җирдә дә нефть тапканнар икән. Шәрифә апа авыз суын корыткан 5 дигән галәмәт биек нәмәне дә бик күрәсе килә. Быел бәбкәләрне түбән учтагы атауда саклыйлар. Югары учтагы яланда актарылмаган җир калмаган икән. Атау безнең өйгә ераграк. Аңынчы урамның икенче очына чыгарга, 20ләп йорт үтеп барырга кирәк. Я туктаусыз үтеп торучы машина трактор астына барып керер дип, мине ул елны бәбкә сакларга бөтенләй җибәрмәделәр. Бер яктан әйбәт. Икенче яктан иркенлектә йөрергә өйрәнгән малайга гел өй тирәсендә уйнаган булып азаплану ялыктыргыч нәрсәгә әйләнде. Болай куркып ятып булмас. Бер көнне аякка абыйның олы күн итеген киеп, югары очка сәяхәткә чыгып киттем. Коймага сыланып кына барам, урамны адәм мәсхәрәсе, Шәрифә апа сүзе иткәннәр. Әле үткән ел гына яшел үләнгә төренеп, тип-тигез булып яткан урамны машина тәгәрмәчләре ярып, тирән чокыр ясап бетергәннәр. Каршы яктагы Кәлимулла абыйларга да кереп йөрешле булмас инде болай булгач. Тәгәрмәч ярган эзгә төшсәң, минем ише малай шалайны күмеп китә тирәнлеге. Кызыксыну көчле. Яланда нефть эзләүче абыйларның ни нәрсә кыланып ятканнарын күрәсе килә. Шүрләсәм дә, үзебезнең яктан коймага йылышып, яланга таба атлыйм. Ерак түгел инде ул, 3-4 йортны гына үтәсең дә,
Пешмән елгасы белән авыл арасындагы яланга килеп чыгасың. Машиналар үткәндә коймага сыланып торам. Аларның зурлыгы безнең өй чаклы гына бардыр. Коймаларга тиям дип бара тәгәрмәч өстендәге канатлары. Шулай да артка борылу юк. Эх иткәнче яланга килеп чыктым. Я Хода, кәртинкә дә кәртинкә. Мәхтүрә апа сүзе. Монда үзе бер авыл салып куйганнар икән инде. Бер якта машиналар тезелеп тора. Каршы якта әллә нинди тимерләр тагылган тракторлар һәм ялан уртасында биек манара калкып тора. Шәрифә апа әле генә төзи башлаганнар дигән иде. 2-3 көн эчендә күккә терәлеп тә тора бу бишке дигәннәре. Мондагы хәлне күреп, аяк буыннары йомшап, тез буыннары сыйгайды. Моның ишене күргән бармы? Беренче сәяхәттән үк җирдә яткан сәйлән чыбык табып алып кайттым. Аннан инде нефтчеләр тирәсендә бөтенләй үз кешегә әйләнеп беттем. Әнкәй килеп алып кайтмаса, өйгә кайтуны онытып йөрим. Мондагы кызыклык, мондагы мөгъҗиза, мондагы берсеннән-берсе гаҗәп машиналар, берсеннән-берсе хикмәтлерәк тимер-томыр таулары. Ничек аерылып китәсең ди? Нефть эзләүче абыйлар Бишкага гына якын китермиләр моны. Өскә менсәң, җил ияртеп китәр дип, Бишка тирәсеннән куып кына торалар. Минем исә менеп, пучыны күрәсем килә. Юк, булмады. Тәки Бишкага менүдән мәхрүм иттеләр мине. Соңыннан белдем. Шәрифә апаның Бишка дигәне җирне бораулау өчен җиһазландырылган вышка икән ул. Ә Шәрифә апа Бишка сүзен теленнән дә төшерми. Әйткәнемчә, Гриша исемле бригадир Шәрифә апаларга фатирга кергән иде. Гел елмаеп, малай-шалайны үртәүдән тәм таба торган гүәрдиндәй гәүдәле, калын мыеклы, җитез хәрәкәтле абый иде ул. Бер ара Гриша дип йөргән абыебызны тора-бара Шәрифә апа Бишка дип йөртә башлады. Озын буйлы, киң җилкәле, җил яңгырда йөзе чуендай каралып беткән Гришка абыйга Бишка кушаматы тагылды да куйды бит. Барыбыз да аны Бишка дип кенә йөртә башладык. Кайбер чакларда Шәрифә апа ямансылап килеп керә безгә. Бишка кайтмады. Әрәмәдә бораулыйлар. Анда бар икән нефть. Шунда кунып яталар. Ширки талап үтерә торгандыр инде. Кайда гына башын салып йоклый торгандыр. Ул аларның вагончик дигән алачыгының бер шыгы да юк бит. Дип, аны кызганып, жәлләп тә утыра. Бишка дигәндә, аның күзләре яктырып китә, йөзләренә алсулык тибеп чыга. Башкалар ничектер, мин моны сизеп торам. Шәрифә апаның телендә шул Бишка гына. Кичә Бишка әйтте, бездә нефть яшь икән әле, тиз генә чыгара башламаячаклар ди. Булар эз генә салып куялар икән, тагын икенче якка күчеп китмәкчеләр ди. Китәрләр микән инде? Бишкасыз нишләрсең инде? Үткән атнада бер машина утын кайтарып аударды. Йорт җанлы да инде. Нишләргә кирәк дип кенә тора. Озак та үтми, Гришка абый белән Шәрифә апаның икәүләп кич клубка төшеп барганнарын күргәли башладым. Хәтта берсендә, әйтсәң дә ярый торгандыр инде, абзар артлап кына икесе бергә безнең мунчага кереп киткәннәрен шәйләп алдым. Бу хакта әнкәйгә әйтергә тел кычытса да, курыктым, серне эчкә бикләдем. Сер дип инде эчне тишеп бетермәде тагын, чишелде.
Бишка белән Шәрифә апа авыл советына барып язылышып кайтканнар икән. Табышканнар булар. Шулай итеп җизниле дә булып куйдым. Әммә малай чакның бер хыялы тормышка ашмады. Шәрифә апаны кияүгә алып киткәндә, олы капканы үзем ачармын дип йөри идем. Алар исә җәяүләп кенә барганнар да кайтканнар авыл советына. Туйлары да артык шау-шулы булмады ахры. Берничә көннән Сахибҗамал әби кереп әнкәйгә зарланып алды. Булай булмый бит инде. Никахсыз, нисез, үз өемдә чит кеше тотарга. Әйттем Шәрифәгә, никахсыз яшәүгә бәхиллегем юк дидем. Бишкасы авыз йырып тик тора. Шәрифә аңлатты инде. Ничек була соң ул никах? Давай ясатып куябыз ди икән. Шәрифәне дә озак тотмас инде, үзе белән алып китәр. Хатын-кызлар да эшли икән анда, измә болгатып торалар диме? Шәрифә караган да каткан инде шул адәмгә. Сөйләштеләр, шыш-пыш килделәр дә өйләнешеп тә куйдылар. Хәзерге яшьләрне! Сахибҗамал түти ишеккә табан бер адым атлагач, кабат әнкәйгә табан борылды. Әйт әле Мингаяргә, буларга никах укысын. Бишкасы каршы түгел ди бит. Әнкәй район газетасын караштырып утырган әткәйгә эндәште. Карт, сиңа әйтәм, икенче кавым кешесенә никах укырга ярыймы? Шәрифәбез никахсыз яшәп ята икән бит. Әткәй риза булмаган тавыш белән әйтеп куйды. Яшәрләр инде. Иман калдымыни яшьләрдә? Никахсыз да яшәрләр. Шул чагында Сахибҗамал түтигә нидер булды. Әткәй каршысына килеп өстәлгә таянды. Укы, Мингаяркәем, шуларга никах. Яшәтмә болай Шәрифәне. Үз күз алдыңда үскән бала бит ул. Мәдрәсә белемең бар, никахка гына җитәр әле. Әткәй урыныннан торды. Никах дигәч тә, белсәләр, ник туганга үкенерсең? Заманы нинди бит? Иман шәфкать калдымыни бәндәләрдә? Барып әләкләсәләр? Беркем дә белмәс, диде Сахибҗамал түти тавышын әкренәйтеп. Күреп торам, Шәрифә дә бәргәләнә. Әйт, никах өчен ни кирәк? Ла илаһа кәлимәсен әйтергә тиеш бит кияү. Ризамы ул аңа? Безнең халык түгел бит. Риза дигән бит инде. Аннан ул гел татарлар арасында үскән, Бөгелмә ягыннан ди. Татарча да азмаз сукалый. Шәрифә белән Шөкер дәшәләр инде. Берсе татарча пупалый, берсе русча. Кызыгы шул, никах укылганмы, юкмы, анысын мин күрми белми калдым. Әммә Шәрифә апа бер көнне әткәйгә күлмәклек ситсы кертеп чыкты. Абзыкай, кылган яхшылыгыңны мәңге онытмам, диде ул дулкынланып. Минем кулга исә бер уч ирис конфеты һәм хушбуй аңкып торган чигелгән кулъяулык тоттырды. Бик күңелле тормыш башланган иде дә. Шәрифә апа бишке сүзен теленнән дә төшерми иде. Язмышның үз кануннары. Кайдадыр күрше районда эшләп йөргәндә торба ачкыны бишканы харап иткән. Кара кайгы килде Шәрифә апага. Авырлы иде. Озак та үтмәде, тупырдап торган бер малай алып кайтуын хәбәр иттеләр. Бәбине күрше апабыз участок больницасында тапкан иде. Берничә көннән Шәрифә апа бәбиен күтәреп өйләренә кайтып керде. Әнкәйгә ияреп, мин дә бәби күрергә кердем. Бишка, коеп куйган бишка, дип сөйләнә Шәрифә апа бишек тирәсендә. Бу кадәр бишка булыр икән, үзе тапса да болай ук булмас.
Әнкәй сәйерсенеп сорап ҡуйҙы. Балаңа Бишка дип исем ҡушмаҫсың бит инде, Шәрифә? Бишка да Бишка, шул да булдымы исем? Исемен уйлап ҡуйған идек инде без аның. Әле әтисе исән шағында уҡ. Шәрифә апа күҙенән сыпылып сыҡҡан йәшен сөртөп алды. Дусты булған аның, Данил исемле. Татар малайы шәп егет иде ди. Малай булса, Данил дип ҡушабыҙ дип йөргән иде. Ҡыз турында уйламадыҡ та. Бишка ике сүзнең берендә малайка, малайка ди торған иде. Мәрхүмкәйем. Данил шая малай булып үсте. Әтисенә оҡшап, буйшан, әтисенә оҡшап йөзөнән йылмайыу китмәй. Институт тәмамлағас, хәрби кафедра белемен алыусы булараҡ, мине йыл ярымға Ирак көнсығышҡа армия хеҙмәтенә ебәрҙеләр. Тынғысыз шағы иде шик буйларының. Хеҙмәт ваҡыты тәмамланғас та 2-3 ай артыҡ гарнизонда йәшәргә туры килде. Сентябрь урталарында ғына ауылға ҡайтып җиттем. Өй турына җитәрәк, ҡаршыма Шәрифә апа осрады. Башта барған җиреннән туҡтап, танымаған сыман минем өҫкө кейемдәрне күҙҙән кисерҙе. Аннан ашылып китеп, «Бәй, Фәридун түгелме соң син?» диде ул икеләнгәнерәк тауыш менән. «Син армиядә идеңме нәй?» «Шаҡлар ҡатып торам. Армиядә икәнеңне иске санға да алмағанмын. Эштән баш сыҡмай бит ауыл кешесенең. Эш тә эш инде безгә. Күршеңнең армиядә икәнен дә белмәй йәшәй инде, вәт бәрәмәш». Бу сүзләрҙән кәйефем төштө. Йыл ярым диярлек армия сафларында ай-дваға йөрөп ҡайтҡан күршеңне шулай ҡаршы ал инде. Хәтта армияда булыуым да мәғлүм түгел ауылдашларға. Мин исә ялт-йолт итекләр кейеп, кәс-кәс атлап, хәрби кейемнән урамнарны балҡытып, ашҡынып ҡайтып килгән булам. Алар белмиләр дә. Күңел төштө. Шәрифә апа сөйләнеүен дауам итте. «Ҡара әле, Фәридун, армияда үстерә алмаған сине. Жыйнаҡ ҡына егет идең, Ҡазанда уҡып йөргәндә. Һаман да шул жыйнаҡ Фәридун икәнсең. Хикмәт дигән армияда үстерә алмай икән әҙәм баласын. Орлоҡ нинди инде, орлоҡ. Менә безнең Данилны күрсәң. 2 метрлы пәһлеүән. Бишка инде. Таш әтисе Бишка. Әле сине күргәч уй килде башыма. Минем Бишкаға нисегерәк табарлар микән кейем салым?» Күҙен шикрәйтеп, йәнә миңә ҡараш ташлады. «Сиңа табылған, син бит жыйнаҡ. Минем Бишкаға нисек табарлар кейем? Аяғына кигән итеге дә 46-лы бит аның. Әле армиягә барғансы тағын күпме үсер? Бишка инде, Бишка». Ғүмерләр үтә торҙо. Инде безнең нигеҙҙә дә башҡа кешеләр йәшәй. Шәрифә апаны да йортларын сатып, Данил Әлмәт яҡларына алып китте. Башта нефть техникумында уҡыды, аннан армия сафларында хеҙмәт итте. Беренселәрҙән булып, Әфған җиренә аяҡ баҫҡан солдатларҙан булды. Шәрифә апаның шәчләре ағарҙы ул саҡта. Бишка бит, Бишка. Таш арасына йәшеренеп ҡалырлыҡ та түгел. Ул бу була ҡалса, иң беренсе пуля аны эҙләп табасаҡ. Инде исән генә ҡайтсын, балаҡайым. Намаҙлыҡ өҫтөнән төшмәде апабыҙ. Бәхетенә, ҡылған доғалары ҡабул булды. Данил исән-имин ҡайтып керҙе өйөнә. Аннан нефть-газ институтында уҡып белем алды. Бүген инде ул шаҡтай ҙур эштә икән. Начальник ти. Шәрифә апа ғына кинәт кенә йөрәге тотоп, гүр йәсе булған.
Данил Бишка авылны онытып бетерми икән. Җай чыккан саен авылга ярдәм итәргә тырыша икән. Әле күптән түгел мәктәпнең түбәсен алыштырткан диделәр. Игелекле Бишка булып үскән. Озын гомерле булсын инде.